шушы матур милли традицияләрдә үзләре катнашалар икән, миңа калса, гореф-гадәтләр югалмаячак, Сабан туйлар гөрләячәк, авыллар яшәячәк. Шуңа күрә балалар үзләре катнашырга тиеш шушы бәйрәмдә. Ә балалардан үрнәк алып, Сабан туеннарында өлкәннәр үзләре дә катнашырга тиеш. Менә шундый матур йола-гадәт белән карагыз, бер арба күчтәнәчләр тутырдык. Бу инде авылдашларның бердәмлеген тагын бер тапкыр күрсәтә. Шуңа күрә, хөрмәтле авылдашларыбыз, рәхмәт сезгә булганыгыз өчен, без сезне яратабыз. 10 июнь көнне Сабантуйда очрашканчага кадәр.